Hayırlı gün, isəmisiz hürmetli kollegalar. Bugün Tatar Inform matbuat üzerinde biz Tatar sahne büyüğü klas konsertine bağışlangan yona proyekt oңайынан жыйылдык. Әлеге проектны тәкъдим итәр өчен безгә бүген Калип иҗат берләшмәсе активистлары шагыйрә Луиза Янсуар белән Йолдыз Миңнуллина килде. Алар шулай ук проектның сценарий авторлары. Шулай ук Айрат Хәмитов, Татарстан Республикасының дәүләт җыр һәм бию ансамбленең сәнгать җитәкчесе, Татарстанның халык артисты. Чөнки әлеге проект шушы ансамбль белән берлектә әзерләнә. Һәм ансамбль солисты Алсу Мәхсүмҗанова. Ул шулай ук Калип иҗат берләшмәсе активисты да. Хәерле көн, исәмсез хөрмәтле кунаклар. Һәм беренче сорау Луиза сезгә булыр инде. Чөнки бу матбугат конференциясын үткәрү идеясе белән дә Луиза чыкты. Әлеге проектның асылы турында сөйләп китегез әле. Аның идеясе ничек туды һәм аны әлегә безгә күз алдына да китерү кыен. Һәм аның формасы турында да сөйләгез. Рәхим итегез. Хәерле көн. Кызганычка каршы формасы турында сөйләргә безнең режиссерыбыз Лилия Әхмәтова килә алмады бүген. Ул Чаллыда яңа премьера чыгара. Ләкин без Йолдыз белән мөмкин булган кадәр аны сезгә аңлатырга, шәрехләргә тырышырбыз. Инде идеяга килгән вакытта бу бик күптәннән Айрат абый ничәнче ел булды микән? Безнең Хәзинә дигән җыр һәм бию ансамбле Хәзинә дигән проектка чакырган иде мине. Композитор Радик Сәлимов иде, аны куйдылар Айрат абый Хәмитов һәм госансамбльнең төркеме. Мине анда сценарий эшләргә дип чакырганнар иде. Һәм менә шул вакытта минем беренче тапкыр җыр һәм бию ансамбле белән якыннан танышлыгым башланды. Һәм нәкъ менә шул проект вакытында мин Алсу Мәхсүмҗанованы күрдем. Ул анда Актәпи дигән образны уйнаган иде, биеде һәм Алсу минем шул кадәр күңелемә якын булып калды һәм без аны Калипның башка проектларына да җәлеп итә башладык. Ул безнең берничә спектакльдә биеде һәм шуннан соң инде без актив аралаша хезмәттәшлек итә башладык. Менә бу татар сәхнә биюен нәкъ менә госансамбль сәхнәгә менгергән фольклор материалларына нигезләнеп эшләнгән һәм инде сәхнәгә куелган биюләрне күрсәтәсе килү теләге безнең бу елда туды һәм без аны беренче тапкыр татар яшьләр форумына җыелган, диаспорадан килгән һәм төрле төбәкләрдән килгән яшьләргә тәкъдим иттек. Ул бик зур кызыксыну уятты, матур тәэсирләр калдырды күпләрдә һәм килгән Казан тамашачысы да ул вакытта бу проектны кабатлап күрсәтегез әле, казанлыларга да тәкъдим итегез әле дигән теләк белдерде. Без шул теләкне исәптә тотып, инде менә Кариев театрының сәхнәсендә, мәйданында аны кабатларга булдык. Монысын премьера дисәк тә була, чөнки тегесен без әзерләгән идек аерым бер аудитория өчен. Монысын инде Калипның күптәннән сыналган, безгә килә торган аудиториясе өчен эшлибез. Рәхмәт җыр һәм бию ансамбленең командасына, коллективына, җитәкчелегенә. Алар безнең теләкне бик хуплап кабул иттеләр һәм без шулай иттереп Калипның бит инде төп максаты төрле өлкәләрдә, сәнгатьнең төрле өлкәләрендә эшләүче яшьләрне күрсәтү. Һәм без шулай иттереп мөмкинлек алдык аларның хәер-фатихасы белән менә шушы матур яшьләрне сезгә күрсәтергә. Һәм менә Айрат әфәнде сездән дә сүз килә. Әлеге проектны сез ничек кабул иттегез? Һәм бу дәүләт җыр һәм бию ансамбленең яшьләр проектларына ачык булуын дәлилләүче бер фактмы? Сезнең ниндидер яңа сулыш ачылып киткән дип аңларга кирәкме? Шуннан да мин бик бәхетле, ни өчен дигәндә, үзебезнең яшьләр минем шигырь белән алсалар, минем өчен бик ул куәтле. Ни дигәндә, Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле президент программасы буенча яңа биналар, яңа клублар төзелә безнең районнарыбызда. 42 концерт җыр һәм бию ансамбле елны биргән вакытта һәрберсендә мин үзем мастер-класслар үткәрәдер балаларга. Шуңа күрә менә бу шигырь инде үзебезнең солистларыбызга да тигәч, мин бик бәхетле. Ни дигәндә, татар милләтенең биюен, татар милләтенең гадәт-гырыфларын ватмыйча һәм инде яшьләребез хуплап алып алга барсалар, минем өчен дә бик куәтле. Ни дигәндә, шул вакытта телебез дә, динебез дә, шул вакытта үзебезнең борынгыдан килгән
гасырлардан сакланып калган биюләребезне без сәхнәгә җиткезеп тамашачыга күрсәтсәк, ул бәхете дә, аннан да бәхете әйбер дөньяда юктыр дип уйлыйм мин. Тарихсыз булачак була алмый. Ни дигәндә, Гаскаровлар, Тагировлар, Гариповалар һәм Калимуллинлар бик күп кенә балетмейстерлар эшләгән, күп кенә билгеләр куйган. Әмма бу формада эшләгән яшьләр менә Алсу бик күп акыбытка кереп сөйләгәч, мен бик күп алдым, мен тамамлап шүкер, эшлибез икән, тагында нинди яңа юнәлешләр дигәндә мин бик яратам. Ул кирәкле бер бүгенге вакыттагы, бүгенге көндәге барган сәгатьтәге минуттагы тамашачы яши икән бүгенге көн белән, заманасы белән. Без дә шул юнәлешкә бүген керергә тиеш. Ни өчен дигәндә, тагын әйтеп китәм, ул бик кирәкле әйбер. Менә күптән түгел генә миңа конгресс, үзебезнең конгресс, татарлар конгрессыннан килделәр, әйттеләр, Россия буйлап мастер-класслар бирелгән, татар биюләрен. Татар биюләрен дигәндә, татар биюләренең этнографик группалары бик көчле. Себер татар, Астрахан татар, Крашеннар, бик күп кенә башка милләт, башка этнография татарларны да өйрәнергә кирәк. Ул тарих, ул научная работа дип аталган. Шуңа күрә менә безнең команда яшьләр аңа җинсезганып эшкә алынганнар икән. Минем өчен ул бик тә куәтле һәм без матур итеп, ничек итеп калфакларны дөрес кияргә, ничек итеп алаяк кышларны дөрес бизәлеше буенча, костюм тарихы буенча сөйләргә дә тиешбез. Без элементларны да ничек дөрес ясарга, бүгенге көндә кайбер артистларыбыз да ансамбльләрдә татар белән билгеләр икән, biz аларны характер буенча дәрәҗәле профессионал яктан да матур булырга тиеш. Biz бит башка милләтнең биюләрен, гадәтләрен алган вакытны ничтәлеккә, тарихка кереп, өйрәнеп керә сәхнәгә чыгарабыз. Шулай булгач, татарның биюе дә шулай булырга тиеш, өйрәнергә тиеш. Бөтен мировой пространство шуңа чыгарга тиеш. Менә гастрольләргә җөргән вакытны бу көндә мин бик шатман, ни өчен дигәндә, күп кенә яшьләр кызыксынгач, бу әйбер үлмәс беркайчан. Шуңа күрә мин уйлыйм, төпле аяк белән матур итеп эшләп китсен, биюләр генә түгел, җырларыбызны да, фольклорыбызны да, һәм инде гадәт-горефләребезне дә. Менә икенче елган Җаһан бию ансамбле яңа программа эшли. Ул татар туе дип аталар. Шуңа күрә менә бу әйбер кирәк. Кирәк һәрберебезгә. Үзебезнең кем икәнебезне онытмас өчен. Рәхмәт. Һәм чираттагы сорау Йолдыз сезгә булыр. Менә сценарий язганда нәрсәгә басым ясалды? Чөнки күз алдына китерү кыен. Проектны барыбер да. Ачыклык кертсәгез иде. Басым ясалды дип монда ниндидер теге менә төп ниндидер юнәлеш безнең өчен иде. Бию аша рухны өйрәнү. Чөнки бию ул физик хәрәкәт, ул тән хәрәкәте анда аңы минималь дәрәҗәдә һәм аң алдаса да безне тән алдамый һәм шуңа күрә миңа калса биюдә менә шул милләтнең рухы ул чагылыш таба, тән аша чагылыш таба һәм менә ул характерын күрсәтә халыкның, аның ничектер яшәү рәвешен чагылдыра һәм ул бик төрле, чөнки без татарлар дибез, менә Айратова әйтеп китте, һәр төбәкнең төрле төбәктә яшәүче татарларның биюләре үзгә һәркайсының. Аерым бер авылның әйтик үзенең биюе булырга мөмкин. Мәсәлән, без Ярмәк вагын ансамбль Самара төбәгеннән өйрәнеп кайтып, шул биюне дөресрәге алар килеп, аларны өйрәтеп, шушы биюгә сәхнәгә менгезгәннәр Ярмәк вагын.
Һәм шундый кызык момент булды. Менә бу беренче тапкыр куйганда бу класс концертны интерактив вакытында. интерактив булды анда. Һәм залда төрле төбәкләрдән килгән яшьләр утыралар. Һәм алып баручы әйтә: "Әйдәгез, менегез әле сәхнәгә, менә ярмәк вагын тыпырдап карыйк. Кем булдырыр икән?" Һәм анда үрнәк күрсәтәләр инде ничек итеп тыпырдарга, һәм аннары соң менгән яшьләр тыпырдап карыйлар. Без инде үзебезчә уйлыйбыз сценарий язганда, моны мөгаен бер кеше дә тыпырдый алмас. Чөнки бит менә ансамбльдә үзләрен озак кына өйрәнгәннәр, бу тыпырдауны самаралар үзләре килеп өйрәткәннәр. И сценарийга керттек инде шундый. Йылдыз сүзенә бүләм. Ярмәк вагына килгәндә, ярмәк вагына ул биюгә 100 еллык бию. Ул менә Наиләбай өйрәткән вакытны безгә, миңа куйган ул биюне өйрәткән вакытны. Беренче исполнитель дибез инде беренче тапкыр сәхнәдә үзе бийде минаны. Бигән вакытны нинди профессионал яктан да мин үзем көчле булды дип уйлыйм инде ул вакытта. Хәзер яшәмәгән дә кешеләр. Ул күрсәткән хәрәкәтләрне, шул менә тыпырдап биюне бер беләктер булмады, алар кебек. Мен Наиләбай нишләп булмый шуны алай дип, уны әйтә, без кичкенә чагында киртәгә тотынып, киртәгә янында басып, шул ниләрне тыпырдауны өйрәнәдер икән. Шуңа күрә менә әйтеп китәм, тарихсыз була алмый. Без әйтеп китәбез, менә бәрбер аны слияние культуры дибез, потому что ул төбәктә күп кенә башка милләттәр яшиләр. Шуңа күрә аның тыпырдау биюләрендә төрлесе бар. Аны өйрәнергә кирәк. Нигәдер Зинадулла районында Алан дигән авылда барыняга биюләр, барыня диләр. Подгорный Үтәмеш авылында, Чирмешанда подгорный киенә биюләр. Һәрбер милләтнең бәрбер слияние культура бар. Шуңа күрә ул таташтырып, үзенчәлекле, шуңа күрә үзенә күрә бер образ килеп чыга. Нәкъ шул төбәкнең образы һәм менде егетләр, менделәр дә хәзер алып баручы әйтә инде. Әйдәгез әле тыпырдап карыйк. Һәм монда егетләр типтереп, һәр ярмәк вагын типтерә башладылар. Чынлап. Безнең сценарий буенча анда алып баручы әйтә: "Юк, берегез дә булдыра алмады, менә һәрсегә." Ләкин булдырдылар. Диергә тиеш инде. Шунда без шундый итеп калган идек. Кыен хәлдә. Күрәсең, самаралар үзләре менгән анда. Типтереп күрсәткәннәр, теге тәртәгә ябышып өйрәнгән егетләр үзләре. Тәртә дигәннән без менә сценарийны эшли башлаганда ук, менә Йылдыз дөрес әйтә, тән хәрәкәтләрен, тән хәтерен сүзгә күчерү сценарий эшләгән вакытта иң кыены шул булгандыр мөгаен. Башта без Йылдыз белән язып чыктык. Менә бу биюне бүтән хәрәкәтләрен сүзгә күчереп сценарийга язып чыктык. Ничек аякны, ничек борып күтәрәсең, кулны ничек борып куясың. Лилия Әхмәтова безнең режиссер килде дә инде Йылдыз белән без язган шул текстны карады да, "Або бигрәк күңелсез бит бу, моны ничек иттереп күрсәтергә кирәк булыр микән, булай иттереп сөйләп торып булмый бит инде" дип. Алсу өчен дә иң зур кыенлык менә класс концерт форматында Алсу безнең беренче күрсәткән вакытта Тинчурин театры актеры Зөлфәт Закиров белән бергә алып бардылар алар. Зөлфәт ул шулкадәр теге тән хәрәкәтләре аның бик дәртле, ул бик пластичный русчалатып әйткәндә инде. Һәм Зөлфәт Алсуга кушылып хәрәкәтләрне дә өйрәнде репетициялар вакытында, эшләп тә карады. Алар менә шундый тандем тудырдылар. Бу юлы күрсәткәндә тәкъдим итәчәк Алсу белән класс концертта өйрәнәчәк, дөресрәге ул алып баручы үзе өйрәнәчәк тә, өйрәнәчәк безнең Камал театры артисты Алмаз Гәрәев. Ягъни безнең шундый мобиль форма, анда шәхесләр дә алышынып тора. Ягъни Тинчурин театры актерын өйрәттек, хәзер Камал театры актерын өйрәтәбез булып чыга инде. Бу күпмедер күләмдә шаяру, ләкин монда дөреслек тә ята. Һәм менә шушы тән хәрәкәтләрен күчергән вакытта без тагын шундый тарихи пластка аңладык. Берничек тә бер кич эчендә генә сәхнәгә гасыр буе куелган, менә шул стойка классикага утыртылган этнографик менә шул пластны без берничек тә бер кич эчендә генә күрсәтеп бетерә алмыйбыз һәм бу аңлашыла да. Шуңа күрә без аны бер кичлек, кыскача гына ликбез, кыскача гына бер кичлек курс дип атадык һәм
иң үзенчәлекле һәм күпмедер дәрәҗәдә бөтен татар биюенең, сәхнә биюенең элементларын үз эченә алган. Раиля Гарипова белән менә без күрешеп сөйләшкәндә ул безгә тәкъдим иткән биюне күрсәтәбез сәхнәдә һәм шуның буенча иң беренче чиратта өйрәнәләр. Аннан соң инде башка биюләрдә без ул хәрәкәтләрне таныячакбыз гына. Һәм инде бу класс концертның кайда узачагын, кайда булачагын һәм кайчан булачагын да әйтсәгез иде. Класс концерт булачак Кариев театрында, яңа бинада, элеккеге офицерлар йорты, хәзерге Кариев театрында, сәгать 7-дә башлана, 8 октябрь көнне. Димәк, киләсе дүшәмбедә була инде. Безнең билетлар Кариев театры кассасында да сатыла һәм интернет аша да алырга мөмкин. Таймпадта куйдык без аны, Калип Татар timepad.ru.com сайтында. Һәм гадәттәгечә шул Калип төркемендәге яңалыкларны күзәтеп барган кешеләр аннан бик җиңел генә әйттереп, кайсы сылтама буенча кереп, кайдан алырга икәнлеген аңлый алалар. Бу Кариев театр сәхнәсендә даими куелачак спектакль түгел дип аңлыйм, шулаймы? Әлегә андый сөйләшү булмады безнең. Һәм бер соравым Алсуга. Алсу, сез нинди аудиторияны күрергә телисез менә бу класс концертта? Кемнәрне аеруча чакырыр идегез? Барысын да чакырырым. Килсеннәр, карасыннар, татар биюенең дөньясына әзрәк шумсыннар. Рәхмәт. Һәм инде журналистларга сүз бирик. Рәхим тегез, әгәр сорауларыгыз булса, Татар информ Рузилә Мөхәммәтова. Сұрауым Айратқа. Мә Айрат элек без яшь чакта дип әйтмәдә инде. Сез бик популяр идегез. Бөтен кеше сезне белә иде. Әле сез үзегез биючегә чакта, җитәкче булмаган вакытта. Хәзерге менә без нинди татар бию йолдызы дип бөтенне дә әйтә алмыйбыз. Бу биюнең популярлыгы бетүдән торамы? Әле сезнең дәрәҗәдә ниндидер бер энергетикасы булган яшь биючеләребез юкмы? Ойга мен олай дип килешә алмыйм дигәндә, алар бездән дә көчлерәкләр. Ни өчен дигәндә, хәзер аңлатырга тырышам, ни өчен дигәндә, без эшләгән вакытны патриотизм бар дигән сүз бар иде. Милләт, татар җаулык. Уфага бeni чакыралар, Фазик Аскаров ансамблена эшләргә. Юк, мин татар дип калдым мин. Имик сөйләп калдым монда, гомер буе эшләп, җитәкче буларак та. Без шителгә барган вакытта ләйсәм белән, без үзебезгә костюмнар алып кайтадык, биюләр сырыдырык куярга. Һәм һәрбер әледә безнең китабыбыз бар ләйсәм белән. Кайсы авылда, кайсы шәһәрдә, нинди артистлар белән, нинди биюләр бийгән вакытны, нишен дигәндә, икенче тапкыр килгәндә тагын шул биюләрне биемәс өчен. Шуңа күрә репертуарыбызда безнең биюләр күп, без үзебезне җәлләмәдек. Бүгенге яшьләр әзрәк алар җалкау дип әйтә алмыйм. Но артан тәртип тормасан, алга бара алмыйлар. Шуңа күрә мин аларга һаман да әйтәм, менә алай дип әйтә алмыйм. Менә Аллаһка шөкер биюләр, шул без бийгән биюләр, үзебезнең биюләр аларга куеп, алсу конкурсларга барып кайта, яшь кенә биючеләр, Шинки җәмгыятьгә хәзер бик күп җыри гастрольләргә. Шуңа күрә чыгып үзләренә эшли алмыйлар, халык белән очраша алмыйлар. Менә әйтеп китәм, менә без районнарда җыргаш хәзер халык күрә башлады. Чөнки сәхнәдә безгә үзегез беләсез, биючеләр төркеме бүгенге көндә 17 пар, 34 кеше. Кайсы авылда, кайсы сәхнәдә без алып сөйләбез икән. Опера һәм балет театрында да кай вакытны сөйлә алмыйбыз. Шуңа күрә сәхнәдән карап, мин уйлыйм, Алла берсе, менә телевидениедә передачаларда булар. Һәм инде бию өлкәсе бүгенге көндә проблемасын күтәргән өчен мин сезнең алдыгызда баш иям. Бер кайчан да заманында передачаларда бар, биючеләр турында язалар. Үзебез аны популярлаштырмасак, кем аны әйтсен. Шуңа күрә мин бик тә куәтле, бәхетле дип саныйм. Менә бүгенге яшьләр үзләре шулай дип теләк, алар миңа теләк белән керделәр.
Ben şunu sizgine, min alarga mecburi işletmedim. Alar özleri kirdiler de, arkadaş ben şöyle bir şey desek, niçin gittim bulur iken? Etem, min iki kuvar bilen riza. Şuna göre Allah verirse, bunday büyüşlerimiz de olur. Ataklı büyüşler de olsun. Şuna göre min alarga ettim. Biz leysen bilen dikkatli dereceye gitsek, Kıday Teala sizi bizden de kubra gitip birsin iyi. Ola Allah verirse. Менә алсу ул җавап биргәндә генә тыйнак шундый тыйнаклык күрсәтеп әдәп саклап утыра. Дөресен генә әйткән вакытта ул шулкадәр янып тора торган кеше һәм анда менә шул теге иҗтимагый рух дип әйтим инде, общественница ул чын мәгънәсендә. Әле ул безнең проектларда гына түгел, менә быел Кабан күлендәге мәйданда да эшләде, үзенең иҗатташларын, дусларын чакырып, анда да биюләр күрсәтте, анда да шулай ук мастер-класслар бирде. Ягъни кемдә булса, миңа калса ниндидер бер моментта кемдер үз өстенә бу әйберне алып, бу җаваплылыкны шул ук вакытта чыгарга тиеш киңрәк аудиторияга. Һәм менә мин үзем Калиб исеменнән Алсуга шул инициативалары өчен рәхмәт белдерәм. Ул җыеп китерде команданы, ул җыеп китерде менә бу яшьләрне без чакырып дәшеп алгачтан. Һәм инде менә әгәр дә сез шәхесләрне йөзләрен күрергә теләсәгез, алар барысы да шундый матурлар, шундый янып торалар, дәртлеләр, искиткечләр. Һәм без үзебезнең сәхифәдә Калибтә аларның һәрберсен геройлары белән 8 көнне булачак геройлар белән, каһарманнар белән таныштырып барабыз. Керегез, карагыз, алар шундый кызыклы яшьләр һәм алар бөтенләй яңа рух алып киләләр. Рәхмәт, тагын сорауларыгыз бармы? Әйе, Мариса. Эшләп караячаклар. Бу Ягъни менә мастер-класс формат. Менә Йылдыз әйткән интерактив өлештән беренче без нәрсәдән башлыйбыз? Менә Айрат абый бик дөрес иттереп әйтте, ул бит сәхнәгә менгерелгәч инде куелган шундай. Без башлыйбыз, алар стойкада торалар, алар профессиональ биючеләр. Аларның тәннәре өйрәнгән профессиональ рәвештә биергә. Һәм без менә шул әйберне стойка аша күрсәтәбез. Ничек иттереп бию ул асылда нәрсәгә корыла. Менә мәсәлән, мин филолог буларак, әгәр дә мин татар теленең, әдәбиятының кагыйдәләрен белмим икән, мин әлбәттә инде текст яза алмыйм. Шулай ук алар да ниндидер кагыйдәләр, элементларны белмиләр, аларның ниндидер бер үзләренең техникасы юк икән, алар да бу биюне башкара алмыйлар. Шуңа күрә без башлыйбыз менә шу классик стойкадан һәм күрсәтәбез аның нәрсә икәнлеген. Аннан соң инде күчәбез һәрбер элементка, һәр элементны менә ТНВ журналисты Гөлчәчәк Шәйхетдинова төшереп алды видеога. Анда видеолар да булачак, экранда хәрәкәтләрне экран иттереп күрсәтәләр, чөнки үзләштереп алырга кирәк бит аны ничек икәнлеген. Җитез генә бигәндә без аны күреп тә бетерә алмыйбыз. Һәм менә шул видеода да булачак, хәрәкәтләрне башта өйрәнеп чыгабыз, аннан соң инде менә Йылдыз әйткән форма интерактив. Сез сәхнәгә менеп тыпырдый аласыз. Рәхмәт. Вакыт буенча сәгатьтә 10 минут идем. Тагын сораулар бармы? Әйе, мөмкин. Үзелә. Менә шундый фикер бар, хәзер татар биюе ул ясалма дигән әйбер. Һәм дәүләт ансамбле күрсәткән бию ул ясалма дигән. Менә бу проект менә шушы фикерне куәтләп яңа бию күрсәтәме? Әллә бу фикер дөрес түгел, бу ансамбль бию ул чын бию дип шушыннан дәвам итеп китәме? Концепцияга ничек күрәсез? Улаң математикасын күрсәтә. Сез фикердән килешәсезме һәм аңа каршы киләсезме? Сез бу сорауга җавап табачаксыз. Бу кичәдә. Чөнки юк, ул Күрергә кирәк. без нәкъ менә шул сорау белән Ясалмамы түгелме Ясадык, икәнлеген бу күрер өчен аның класс концертны. чынлап торып ничек җыелганын күрергә кирәк. Без аның ничек ясалуын, ягъни ничек ясалуын да түгел, ничек менә Нәрсәдән торуын? татар сәхнә биюе ул татар теле кебек. Ул аның законнары бар. Һәм ул бик төгәл законнар. Ул рус теле кебек теге флектив кануннарга корылмаган, аның үзенең кануннары бар һәм без шул кануннарны күрсәтергә телибез. Без күрсәтергә телибез ничек иттереп менә анда туйларда абыйлар бийләр бит.
анда безнең әйтик Халыкта. халыкта, бәйрәмнәрдә һәм ничек иттереп менә шул бию нәрсә аша үтеп, Билгеле бер кануннарга нинди яраклаштырылып. кануннар аша үтеп, сәхнә биюенә әверелә. Менә аермасы бар. Сәхнә бию һәм халыктагы фольклор бию. Ул икенче әйбер. Бу уйлап чыгарылган бию. Ни өчен дигәндә, сәхнәгә без менә һәрбер ансамбльнең үзенең исеме бар. Фольклорный ансамбль, татар дәүләт җырхан бию ансамбле. Җырхан бию ансамбле булган, ул аның тарихы икенче төрле. Аның сәхнә бию буларак. Biz бик башка милләткә барган вакытны үзебезнең гадәт-гырыфларыбызны через o şeklinde akademiya aşağı biliriz. Şuna göre o ikinci forma. Bana sabah toylarından çık bizde ebilerimiz, babaylarımız, yaşlarımız bu hakkında bilirler. Bu ayrım eyver. Şulardan alıp biz sahne produktunu çıkarırız. Bu primer getirsek, bana piyasını yazarlar bütünde. O piyasını yazgan vakitinde alırlar bir tarihini, bir süjetini, şu süjetten uğrap çıkarırlar yana kitap. Шул китапны без әрәкәттән укыйбыз. Шулаймы? Шулык бию дә шулай. Без алабыз халыктан элементларын, движение, образларын һәм инде сәхнәгә сәхнәчә матур иттереп булганда эшкәртеп бирә торган. Бергә аттан ничек итеп оправление ясыйлармы? Бию дә шулай. Менә безгә бик кызык булды. Раиля апа Гарипова белән күрешкән вакытта, ул әйтәм бит, менә без бер биюне күрсәтәбез. Дөресрәге алсу һәм яшьләр күрсәтәләр, биючеләр. Һәм менә Раиля апа аның безгә Йолдыз белән килеп утыргачтан схемасын, математикасын аңлатты. Менә бу урында, менә бу бер генә, мәсәлән, аяк белән бер генә хәрәкәт иде. Менә мин аны шул яклардан, бу яклардан, төбәкләрдән җыеп алып кайттым да, менә шулай катлауландырып сәхнә өчен матур иттереп куйдым дип. Ягъни ул бер генә биюдә, бер генә аңлаганыбызча безнең бер генә төбәкнеке дә түгел. Ул төрле өлкәләрнеке, төрле төбәкләрнеке дә җыелып, укмашып китеп, катлауландырып, матур иттереп куелырга мөмкин икәнлеген аңладык без. Менә чабата дигән бию бар. Димме? Чабатаның төрлесе бар. Сосна чабатасы, балташта, этна чабатасы бар. Алар бик күп. Чабата кибер булса да, аны икенче төрле итеп уйныйлар. Этнәдә Orşada ikinci türlü, Baltaş'ta ikinci türlü. Hareketleri bir üzerine ayrım tıra. Her bir eydemiz bir şu ayak bana diyalekt diyoruz. Her bir ağılda Üstüleme. Bir cilde ikinci söz eytiler. Ama meğalesi bir. Şu an kuramında da şulay. Biz onu şu an kuramı saklap gideriz de. Сценический вариант, полусценический вариант. Сәхнәдә. Һәм менә Рузилә ханымның сорауына тагын мине кызык бер уйга этәрде тыңлап утырганда. Без менә Йолдыз белән сценарий эшләгән вакытта карап карадык төрле халыкларның биюләрен, тикшереп карадык. Менә видеолардан карап аларны, тарихларына чумып карадык һәм аңладык. Классик сәхнә биюе дигән вакытта ул кайсы гына халык булмасын, ул нәкъ менә шулай итеп фольклор, этнографик материалдан җыеп алып сәхнәгә төгәл бер кануннарга яраклаштырып куела. Ягъни бу бер безнең халыкка гына хас үзенчәлек түгел, һәм ул бөтен академик сәхнәләр өчендә шулай куела икәнлеген аңладык. Хәзер икәү Күрсәтегез. Айра таби күрсәтсә дөресрәк. Рузилә килмәсәм. Инде менә бу ясалма түгел дигән сорауга килгән вакытта безнең бит менә тагын әйтәсем килә инде. Алсу безнең бер проектка, бер спектакльгә килгән вакытта биеде, ничек дип атыйсыз сез аны Алсу, ягъни неофолк дип атарга микән инде аны, бүгенге заманчалаштырылган яки стилизация рәвешендәге бию белән тамашачы бик матур кабул иткән иде аны безнең бер спектакльдә. Ягъни бүгенге заман, плюрализм заманы, без академик биюдә яшәргә хокуклы, башка төрләре дә аның бүгенге көндә стилизация формасы да. Шуңа күрә без плюрализм чорында рәхәтләнеп тегесе белән дә, монысы белән дә ләззәтләнә алабыз дип уйлыйм. Стилизация бит ул современное направление булса да, ул бүгенге көндәге фольклор. 10 елдан соң, 15 елдан соң, 30 елдан соң без аны һәрбер фольклор итеп карый алачак бу. Шул стилизацияны. Потому что бу вакыттагы, бу гасырдагы вакыт белән барачак ул бию. Бию генә түгел, дөнья шулай. Şu tiyatr, şu başka bir şu jırlar. Biz әле бер утырабыз. Үзебезнең 30-20 гасырда утырабыз. Үзебезнең фольклор буенча.
Biz һәрбер алга барырга тиеш. Шуңа күрә мин анда нәрсәдән беләм, Җыркан би ансамблендә үзем анализ эшләгәнем бар. Менә ничек кенә син безнең аксакаллар куелган бийләрне бийме? Бара бит инде үзебезнең программабызда. Гармуннар, минзәләләр, ниләр, башка бийләр. Казан кунаклары, ул әйбәт, ул безнең сандыгыбыз. Но син 20 ел буе, көн сайын репетициядә шул үрнәк белән эшләсәң, сиңа кызык түгел. Алар үләләр. Как үзенең әмәлә яңа юнәлешләр кертеп, яңадан шул биюләрне икенче формада күрсәтсәң, формаларын, ул икенче тапкыр бар. Аларга да кызык, безгә дә тамашачыга да кызык. Шуңа күрә һәрберебезне уйлап, иләк аркылы чыгарып, тамашачыга бирергә кирәк. Шуңа күрә Җыркан би ансамбленең менә бүгенге көндә яшьләребезнең дә акыл фикерләре белән, уйлары белән дөрес. Сценарийны караган вакытны булай итеп. Алсу менә монда дөрес түгел язу. Алсу менә монда булай түгел. Алсу менә Без бит сәхнә телен белмибез. Алсу һәрбер хәрәкәтнең үзенең исеме бар. Ада кагы, чалыштыру, бирма, ул халыктан килгән. Һәм менә тагын шулай бер дә бар. Менә безнең бүгенге көндә нинди аудиторияны күрергә телисез дигән сорау бирдегез сез Алсуга. Без күрергә теләр идек бөтен буыннарны да, бөтен өлкән буынны да, урта һәм яшьләрне дә, һәм әлбәттә инде күбрәк яшьләрне. Чөнки дөресен генә әйткән вакытта без бүгенге көндә бик теге хайп чорында яшибез, төрле яңа формаларны күрәбез дә, ниндидер яңа сүзләр ишетәбез, лозунглар ишетәбез дә, һәм шуларга гына игътибар биреп, бу кәттә икән, бу текә икән, бу кызык икән, бу матур икән дип шуңа барабыз. Ләкин бер генә нәрсә дә юктан килеп чыкмый, буш урында үсеп чыкмый. Шуңа күрә безнең өчен бик мөһим булды нәкъ менә шул классик хәзинәне күрсәтү. Яңа әйберләр бөтенесе дә нәрсәгәдер нигезләнеп чыккан. Дөрес, ул ниндидер бер моментта позициягә әверелергә мөмкин. Нәрсәнедер кире кагу аша яңа форма уйлап табуга, яңаша бию, яңаша җыр сәнгате, яңаша шигърият тудырырга теләүдә булырга мөмкин. Ләкин оппозициядә буш урыннан барлыкка килми. Ул яңадан үзенә кадәр булган бөтен нәрсәләрне дә үзе аша үткәреп, аларны кире кагып, билгеле бер моментта барыбер дә үзенең кысаларына килеп керә торган күренеш. Рәхмәт. Тагын сораулар. Менә Кабан күлендә үткәргән кичке уеннар дип атадык инде. Менә Йолдыз килгәне, рәхәтләнеп сиптереп татарча бийде. Луизаны әле сынап карамадык. Луиза кечкенә чагыннан бирле сәхнәләрдә биеде инде ул. Монда тыйнаклык кына саклап утыра. Ләкин менә бу спектакльдә очрашкач, без барыбыз да биербез дә инде монда утыручыларның һәрберсенең шушы класс концертына барып күрәсе һәм бәлки катнашасы да киләдер. Минем үземдә шундый теләк туды һәм мин түземсезләнеп көтәм бу проектыгызны. Бик зур рәхмәт. Һәм балаларны алып килегез. Балаларга карап китү, күреп китү бик гыйбрәтле булыр иде. Әлбәттә. Тагын сорауларыгыз бармы? Калифның бюджеты бармы? Бюджеты юк. Сценарийны, допустим, үзләрегез язып утырасызмы? Бюджеты юкмы бу проектның? Без Алсуны яратканга. Монда хыялый кешеләр генә. Бәйдә китәм бит, менә үз эшендә яраткан кешеләр генә эш яла бу дөньяда. Шуңа күрә яратып, матур итеп, менә сезнең белән бергә тамашачыга күрсәтсәк, матур итеп, алар да безнең белән килсәләр, һәм инде матур итеп кичәне үткәрсәк, һәм инде гадәткә кереп калса, без буынга күчерә торган әйбер бу. Шуңа күрә буның үзенә күрә эштәлеге бик аста, төптә, табарда утыра. Бюджетына килгән вакытта анда бик символик бәягә генә билетлар куелган сатырга. 200 суммы, Йолдыз. Менә бюджеты 200 сум. Бераз гына биючеләрнең транспорт белән алып килгән аларның костюмнарын тияп алып килгән бәяне чыгарыр өчен бюджеты шул.
татар телендә бу очракта киләчәктә кабатласак, бәлки, әле ул теге сорау астында, бәлки булыр. Ну, тәннең теле аның бөтен кешегә дә аңлашыла торган тел инде. Шуңа күрә татарча сөйлибез, күрсәтәбез тән белән. Аларның күрсәтергә теләге бар. Мин теге биюче түгел инде. Алсу арттырса. Алсу Юк, әйтәсең. анда шундый менә Райла апа безгә һәм Алсу да аңлатканда, миңа үземә кадәр мәсәлән бик аңлашылды, кызык булган я. иде ул. Менә мәсәлән, ну әйтик, авылларда Алсу күрсәтә. Моны бәйрәмнәрдә, чыгарга мөмкин. Әйе. Алга. ну бабай әйтик, Алсуннамды. Алсу әйдә инде, күрсәт инде. Нәрсә күрсәт? ну Менә позиция. хәзер Позициялар элементы. менә Йолдыз сөйләп тора, сез шуны күрсәтегез. Мастер-класс. Уйларны конфликтка да кертебез. Нишләнә биюне күрсәтергә? Һәммәне менә шулай Дарвин системасына нигезләнеп шулай күрсәтик инде. Тагы тамашачыга ничек күрсәтик? Менә шунда анда бер-ике генә күренеш бар. Өч егет басып тора. Бер егет халык шәби, икенче егет классикага нигезләнеп классик бию позициялар күрсәтә. Өченче малай инде татар биюнең сәхнә вариантын күрсәтәчәк. Менә, ну, халык бит ул импровизациягә бик бай име, аның кулларында ничек менә күңеле ята, шулай ул бии башлый. Аннары, ну, я не знаю, Һәр биегәндә яңаша. аннары икенче кешегә киләм дә ул классик менә, чөнки ул кануннар буенча бии. Там позиция, рук, да, там өченче позиция, икенче позиция, беренче позиция, менә һәрбер позиция. Арабескалар. Аннары ул позициягә нигезләнеп, өченче егет инде Хәрәкәтне ясый. халык бию белән классиканы плюслаштырып, татар бию менә әзрәк классикага, ну, Сәхнә Затлыландырып. академическое исполнение кертәләр. Юк шул. Гомумән менә бу бию белән илһамлану, әлеге дә баягы мәсәлән безнең татар егете Нурбәк Батулланың алтын маска алуы белән бәйлеме. Менә чөнки сезне дә бит рухландырырга кирәк, менә шушы идеяга алынырга, менә бу идеяга китерергә кирәк. Нәрсәдән башланды? Менә башлангычын искә төшерегез әле, Луиза. Мин башлангычын башында ук сөйләп үттем. Кайдан башланганлыгын әйтәм бит, Җир һәм бию ансамбле белән мин менә шул Хәзинә проектында танышканнан соң, мин кичкенәдән үзем сезнең алга чыгып биемәм инде бүген, ләкин мин кичкенәдән биим, миңа бию бик якын, бик кадерле. Мин аларның коллективы белән танышканнан соң бик яратып калдым һәм барып, күреп, аралашып яшәдек, шул вакыттан бирле рухланып калдым. Минем үземнең шәхсән кызыксынып китүем һәм татар классик биюен күрсәтәсем килүем Нурбәкнең алтын маска алуы белән берничек тә бәйле түгел иде. Ләкин Нурбәк өчен дә сөенәм һәм бүген безнең бу коллективны күрсәтүебез өчен дә сөенәм. Әйтәм бит, без барыбыз да бер Казанда кайнап яшибез, без барыбыз да бер зур сәнгатьнең, татар сәнгатенең өлешләре. Госансамбль булсынмы ул, Нурбәкме ул, аның коллективымы, без аның белән менә Җәлил кичәсен эшләгән вакытта да мин аларга бик сокландым. Ул бик матур команда белән эш итә. Һәм алар гына түгел, безнең һәр районда, авылларда үзешчән коллективлар да бар. Бик күп безнең матур претендентларыбыз бар төрле өлкәләрдә һәм аларның бөтенесе дә рухландыра һәм көендергәннәре дә бар, сөендергәннәре дә бар. Менә бу биюне күрсәткән вакытта без шул әйбергә дә игътибар иттек. Нинди ялгышлар кабатламаска сәхнәгә чыгарганда биюне, ул костюм мәсьәләсендә булсынмы, калфак киюме элементтарны, шул ук хәрәкәтләрне эшләгәндәме. Ягъни менә килгән тамашачы урыннарга кайтып киткәчтен, авылларга, районнарга кайтып киткәчтен, биюне эшләгән вакытта, сәхнәгә менгергән вакытта ничек иттереп ялгышмаска икәнлеген дә белеп кайтып китәчәк. Ярым мин дә әйтәм бу темага. Нурбәк алтын битлек алган шук, шундый шәп биюче иде. Шәп егет иде, ул шуңа күрә аны алтын битлекне алды һәм минем өчен һәр хәлдә татар биюе
Нурбектен башлангандыр. Ни өчен? Чөнки кайчандыр бик күп еллар элек моннан Илгиз Зәйнев белән Нурбек Батулла койганнар бие Хайбулла дигән театральләштерелгән тамаша. Һәм ул нәкъ менә татар биюенең тамырларын эзләүгә багышланган иде. Аның татар биюенең Нурбекне борчыган сорау иде ул вакытта. Ул аны бик борчый иде. Менә нинди ул, менә Рузилә дә әйтте, теге ясалмалык, ясалма түгелме? Кайда аның үзәге менә шул биюенең? Һәм без ул вакытта уйлашкан идек. Нурбек тә менә шул әйберләр турында сөйләгән иде, шул төбәкләрдә, халыкта җыелып ята торган шул энергия турында. Һәм минем өчен һәр хәлдә әйе бию ул менә Нурбек белән аралашудан башланган әйбердер. Монда килгәндә мин һәр хәлдә сценарий язарга кушылганда, мин менә шул фикерләр белән Нурбектән килгән фикерләр белән килдем монда. Рәхмәт. Мин бергә сүз җөмлә генә кушып җибәрәм. Без бер әйбергә утырабыз. Үзебезнең машабызда. Современное направление дигән сүз бар. Ихвалык иҗаты дигән сүз бар. Ул ике төрле әйбер. Халык бию, халык җыры дигәндә без фольклор дип аңлыйбыз. Стилизация, ул фольклорның стилизацияны бу мөмкинчелеге бар. Бер Тармагы. Калганнардан караганда, менә без шуны бутамасак, безнең башта тигезлек булачак. Ди демәктә, безнең үзебезнең кануннарыбыз бар, үзебезнең законнарыбыз бар, халык иҗатында. Современное направление килгәндә, индийский фильмда кебек, додумайсам, үзең уйлап бетермәсә булган. Анда шулай. Философияны. Менә мин бүген булай дип бимим, теге булай. Анда полная свобода пластики. Идеясы бар, син үзеңнең идеяны, образını бирә аласың. Үзебезнең халыкта һәрбер халык үзенең кануннары бар. Кавказлыгы Кавказ, Мариныкы Мари, Чуашлыкы Татарлыкы һәрберсенең үзенең кануннары. Тарих буенча без барабыз. Безгә тарихтан чыгарга ярамый безнең. Менә коробкасы бар анда. Современное направление теләсәләсә, шул писок табыйсыңмы? Любой сиддәсә телисен, шуны сөйлисен. Ул вакытта. Халык кемдер аңлыймы, кемдер аңламый. Кай вакытта мин үзем биюче буларак, стажлы, җитәкче буларак, кай вакытта мин утырам, бу нәрсә икән. Моны аңлап, кемничә итеп аңлый икән. Чөнки образ дигән сүз бар. Образны, ул характер. Характер, халыкның характерын без белән. Коробкадан чыгып песокта бисез килми. Без аны бик карадык. Балетларда куйдык җырхан бий ансамбль. Кофтында булды бездә, ни дигән бүлетмәсәгә килмәде, ни дигән спектакльләр чыгармадык. Без бөтен этапны үттек. Менә килеп җитте шул чыр, үзебезнең сандыгыбызны ачып, бөтенсен селкетеп, яңадан барырга. Шуңа күрә туйда барырга тиеш. Шуңа күрә борынгы биюләр дә булыр. Бүгенге гасырдагы биюләр дә булырга тиеш. Шул вакытта да син кеше буласың да алга барасың. Нурбек тә кирәк, татарлар җырхан бию ансамбльдә кирәк, крәшен ансамбльдә кирәк, фольклор ансамбльдә күбрәк, нихәт ансамбльдә күбрәк була. Шулай безнең өчен халкыбызга да һәм үзебезгә дә кирәк әйбер мин аңлашам. Менә бер шундый бер генә түгел, ул аны күп тапкырлар кабатлады. Сез барыгыз да беләсез, бар опера җырчысы дөнья күләм танылган Анна Нетребко һәм ул Травиатаны бер куелышында ялан тәпи йөреп, кыска гына күлмәктән шундый вариантта тәкъдим иткән иде тамашачыга. Ягъни без өйрәнгәнчә шундый затлы, громоздкий шундый костюмнардан чыгып, басып торып биеп түгел, басып торып җырлап түгел, яңаша форматта тәкъдим итеп, бик әйбәт, ләкин аңа карап Нетребканың классик нигезе булудан туктамады бит. Һәм инде җипләп шуны әйтим, татар дөньясында биюле һәм биюгә багышланган проектлар күренә башлады. Бу әлбәттә бик сөендерә торган тенденция һәм без сезгә уңышлар телибез. Әлбәттә, класс концертыгызда очрашканга кадәр
Әгәр дә журналистлардан ярдәм кирәк булса, һәрвакыт безгә мөрәҗәгать итегез, татар журналистлары һәр татар проектын һәрвакыт күтәрергә риза. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт.